карлы юрганга төренгән, бар җиһан салкынлыкка чумган мәлдә дөньяга иң җылы йөрәкле һәм олы күңелле кешебез, яраткан тормыш иптәшем, газиз әнкәебез, әбекәебез Фатыма Яхья кызы Бирюкова 70 ел элек дөньяга аваз салган. Олы юбилей тантанасы белән ихластан котлап, аңа бар якыннары җыелып, бәйрәм иртәсе хәзерләргә булганнар. Беренчеләрдән булып, тормыш иптәше Кәрим Сәбитович, кызы Хауа, тормыш иптәше Айсә, улы Хамид, килене Мөнзилә, оныклары Усман, тормыш иптәше Райлә, Үмәр, Расим, Ислам, оныкчалары Сәлимә һәм Кәмилә иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз хатыным, быелгысы ел безгә күп бәйрәмнәр алып килә. Менә бүген синең олы юбилеең. Ярты гасыр дәвамында кулга-кул тотышып, авырлыкларны җиңеп үтәргә ярдәм итеп, яшәвең өчен мең рәхмәт сиңа, сөеклем. Мине дә, бала оныкларыбызны да җил дә тидермичә, җылы кочагыңа сыендырып, хөрмәт итеп гомер кичерәсең. Моның нәтиҗәсе буларак, рәхмәтле балалар үсеп җитеп, оныклар да безне хөрмәтли. 50 ел алтын туебыз бусагада. Бу минем өчен ышанып та җитеп булмаган бәйрәм. Дугалар кылганда безне Хак Тәгалә ишеткән булган күрәсең. Олы бәхеткәем итте сине ул. Барысы өчен рәхмәт әйтеп, әле шулай икәү бергә бриллиант туйларыбызны да каршыларга өмет баглыйм. Язлар ярсы булган кебек, көзләр дә сабыр була. Син дә кышкы урманнардан атлыйсың сабыр гына. Пар канатым минем, гомер юлдашым. Син бит минем бәхет кояшым. Нур сибәсең барыр юлларыма, дәртләндереп күңел дөньясын. Карашларың җылы яңгыр кебек, елмаюың айдай сөйкемле. Шәфкатеңнең иге-шиге юк бит, кояш чәчкән нурлар шикелле. Газиз әнкәебез, ягымлы әбекәебез, сине истәлекле гомер бәйрәмең белән котлап, сүзләрнең иң тәмлесен, теләкләрнең иң изгесен һәм иң ямьлесен әйтәсе килә. Һәр туартаң сиңа хәер-хөрмәт, бәхет, җан тынычлыгы алып килсен. Әниебез белән әтиебез гомер буе безгә олы өлге булдылар. Алтын туйлары белән аларны котларга сүзләр дә җитмәс шикелле. Чөнки бала ата-анага никадәр табынырга тиеш булса, без шуннан артык рәхмәтле булып табынганбыз. Оныклары өчен алар сокланырлык үрнәк гаилә, безнең өчен яшәргә көч һәм дәрт бирүче газизларыбыз. Раббым, теләгебез бер генә, озак еллар, әле шулай саулыкта, исәнлектә, бергәләп гомер кичерик. Без сине бик яратабыз. Әнкәй дигән бөек сүзне хур итмәдең гомер буена. Тормыш нужасын төяп тартасың, уф, Алла марбасына. Белмәдең син ару талуларны, гомерең узды хәләл хезмәттә. Өйрәттең син безне кечкенәдән, иң зур хөрмәт балам, хезмәттә. Рәхмәт сиңа, әнкәй, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа безне яшәткәнең өчен. Балам диеп, күз нурларын жәлләмичә, кайткан сайын назлап, сөеп, йоклатканың өчен. Алтын туйлар җитте сезгә, газизларым. Бүген булдык котлап китергә. Сезгә диеп җылы теләкләрне матур бәйләмнәргә төрергә. Яшәгез сез, ашыкмыйча гына, бу дөньяның татып ям тәмен. Бала оныкларыгыз еш җыелсын, яныгызга белергә дип хәлен. Яшь парлардай карап бер-береңә, бары хөрмәт белән дәшәсез. Безгә бит сез, бала оныкларга иң бәхетле көннәр теләшәсез. Хөрмәтле Бирюковлар гаиләсе, Фатыма Яхьевна һәм Кәрим Сәбитович, тантаналы бәйрәмнәрегез мөбарәк булсын. Алдагы җыр бала оныкларыгызның бүләге булып яңгырасын.
әни анарыма бір сөйлешик әлі туйганчы. Сөйлә хәлләреңне, тыңлыйм әле күңел булганчы. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле әни яннарыма, бер бушатыйм әле күңелне. Син янымда булган чакта миңа шундый рәхәт, шундый күңелле. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Утыр әле, утыр яннарыма, сузык әле моңлы көйләрне. Рәхәтләнеп икәү җырлыйк әле, читкә куеп барлык эшләрне. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әни моңлы җырыңны. Кулларыңны кулларыма алыйм, тойым әле синең җылыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әле моңлы җырыңны. Башкаемны иңнәреңә куеп, тыңлыйм әле моңлы җырыңны. Тыңлыйм әле моңлы җырыңны. Тапшыруны дәвам итеп, кабат Бирюковлар гаиләсенә җылы теләкләр юлларбыз. Яраткан абылары Кәрим Сәбитович белән җиңгәләре Фатыма Яхья кызы Бирюкованы алтын туйлары белән һәм 70 яшьлек юбилей тантанасы белән ихластан Сулеймановлар гаиләсе, сеңлесе Хәлимә, тормыш иптәше Сулейман, бала, оныклары белән котлыйлар. Кызык хәлләр дөньяда булып торалар. Менә без дә Фатыма белән бер сыйныфта укып, бергә бала чакта уйнап үстек. Язмыш сылтавы буенча 50 ел элек ул абыем белән гаилә кордылар һәм безнең аралашу тагын да тыгызрак булып китте. Без гаиләләр белән дус килеш, туганлыкны саклап, Аллага шөкер матур яшәп киләбез. Фатымага бары 20 яшь иде кияүгә чыкканда. Гомеренең ярты гасырын инде ул абыебыз белән. Шунлыктандыр, алар шул кадәр бер-берсен яхшы белеп, аңлап, яратып һәм хөрмәт итеп яшиләр. Татулыкта 2 балаларын үстерделәр. Бүгенге көндә инде кызлары Хава үзе дә 2 тапкыр әби булды. Кадерле җиңгәбез, без синең ярдәмчеллегеңне, яхшылыгыңны кадерлибез. Сиңа бу икеләтә әйләнеп кайтуың телибез. Сәламәтлегең белән картлык көннәреңә җит. Көлү өчен сәбәп күп булсын. Әйәнәшәңдә бу шатлыкларыңны бүлешә алырдай якыннарың, бала оныкларың, дусларың, күршеләрең булсыннар. Иртәдән кичкә кадәр кәефең үзгәрмәсен. Шат күңелле булып кал. Рәхмәт сиңа һәр чак аңлавың өчен. Хыялларың чынга ашсын. Бала оныкларың шатландырып яшәсеннәр. Гомере буе туганлык хакын хаклап яшәгәнең өчен меңләгән саваплар язсын. Рәхмәт булганың өчен, гаиләң белән бик якын кешеләр итеп яшәгәнегез өчен.
Якыныбызга юбилейга без китердек чәчкәләр. Аны бүген күргән кешеләр бу бит бик яшь диярләр. 70 яшькә ошамаган, 18дән олырак, 2 тапкыр 35 дисәк булыр тулырак. Йөзең чибәр, холкың күркәм, барысы да соклана. Бик күпләре якыныбыз синнән үрнәген ала. Алга таба безне бары яшә син шатландырып, тирә-юньгә җылың тарат, һәммәсен сокландырып. Хөрмәтле Фатыма Яхьевна, Сулеймановлар гаиләсе юллаган бар теләкләре чынга ашсын. Без дә аларга рәхәтләнеп кушылабыз һәм сезгә бүләккә җыр юллыйбыз. Барыбер кызык дигән. Кызлар йотып сыгылсан да, гомер юлын узып, йөрәгеңне тутып егылсан да, яшәү барыбер кызык. Яңа туган көнне котлап килән, куллары менә сузып, авырлыклар, сабырлыклар белән яшәү барыбер кызык. Ümit hıyallarını sündürmişe, yıraklarga uzıp, ömür uzunların sizdirmişe, yaşav barber kızıp. Yana tuğan günü kıtlap giden, kulları bana suzıp, ağırlıklar, sabırlıklar bilen yaşav barber kızıp. Uyna yürek, barı yaşav köyün, kıllarını suzıp, kişiresi bizgillerge süyün, yaşav barır kızıp. Yana tuğan günü kutlap gelen, kulları mene suzıp, ağırlıklar, sabırlıklar bilen yaşav barır kızıp. Yana tuğan günü kutlap gelen, kulları mene suzıp, ağırlıklar, sabırlıklar bilen yaşav barber kızıp. Yana tuğan günü kutlap gelen, kulları mene suzıp, ağırlıklar, sabırlıklar bilen yaşav barber kızıp. Ağırlıklar, sabırlıklar bilen yaşav barber kızıp. Yaşav barber kızıp. Николаевка районы Зур Чирклей авылында туып үскән Фатыма Яхья кызы Бирюкованы 21 гыйнварда килгән олы 70 яшьлек юбилее белән һәм абыебыз Кәрим Сабитович белән бергә гомер кичерүләренә 50 ел тулу алтын туйлары белән чын күңелдән Каникәче Мәрьям, кызлары Гөлсинә, Әлфия, улы Айсә, тормыш иптәше Алисә гаиләләре белән котлыйлар. Фатыма җиңгәбезнең тормыш юлы күпләргә сокланырлык та, үрнәккә куярлык та булып үтте. Ул Кәрим абыебыз белән кушылганда миңа бары тик 10 яшь иде. Җиңгәбез бик уңган, тәмле ашлар, аеруча телеңне йотарлык бәлешләр пешерә. Бар яктан да уңган. Мин алардан бар эшкә өйрәнеп үстем. Абыем белән кушылуларына 50 ел тула. Раббым, үзләренә тынычлык картлык, гыйбадәт гомере язсын. Бала оныкларының изгелекләрен күрсеннәр. Алар 2 бала үстерделәр. Хамид белән Хавабызны.
4 оныклары үсте. Бүгенге 2 оныкчалары бар. Башлап алар бик озак еллар Тамбов өлкәсенең Бичаевск районында заготовитель булып эшләделәр. Аннары үз якларыбызга кайткач, Николаевка районының элеваторында завсклад булып хезмәт иттеләр. Җиңгәм белән шөкер Аллага хаҗ кылырга да насыйп итте. Хаҗларыбыз Раббым кабул булсын. Без гомер буе бик дуз яшибез. Кадерле җиңгәбез, ихлас күңелебездән юбилей һәм алтын туегыз белән котлыйбыз. Озак еллар тигезлектә Кәрим абыебыз белән яшәргә насыйп итсен. Кеше бу дөньяга бәхетле өчен туа әле. Бәхетле булу өчен һәркемнең якты гаилә учагы дөрләп янарга тиеш. Гомер буена яшьлек мәхәббәтләрен сүндерми саклаган, ак чәчәкле картлык көннәренә кадәр бер-берсенә тугры калып, бер-берсен хөрмәт итеп, синнән башка миңа тормыш юк дип яшәгән гаиләләргә кемнәр генә сокланмый икән. Мондый бәхеткә ирешү һәркемнең үз кулында. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык. Безнең кадерлеләребез, Кәрим абый һәм Фатыйма апа. Чын күңелебездән сезне тәбрик итәм. Гомер бәйрәмегез алтын туй белән. Сау-сәламәт минем якыннарым диеп, һәр чак сезнең яныгызга сөенеп киләм. Ничек сиздермичә оча көннәр. Күпме вакыт узып киткән бит. Иңнәренә еллар таяндырып, алтын туй да килеп җиткән бит. Җитәкләде сезне саф мәхәббәт, олы хөрмәт, тату зур хезмәт. Кешеләргә үрнәк була белеп, яши алгач тагын ни кирәк? Пар килгәнсез, сезгә карап сокланабыз. Һәммәбез дә сезнең өчен шатланабыз. Яшәгез сез бер-берегезне яратып, бу җиһанга сөю нуры таратып. Хөрмәтле Фатыйма Яхьевна һәм Кәрим Сабитович, матур тантаналарыгыз онытылмаслык итеп узсын. Алдагы җыр кабат барып сезнең өчен яңгырый. Turmuş matur tik sen аны күрә белеп яшәсәң, дус туганнар бердәм булып, бергәлектә яшәнәсәң. Turmuş матур яшәү рәхәт, якыннарың булганында, авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Turmuş матур яшәү рәхәт, якыннарың булганында, авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Дуслар кирәк авыр чакта, туган терәк тормышта. Шын дуслыкны, туганлыкны саклап яшигеле бергә. Turmuş матур яшәү рәхәт, якыннарың булганында, авыр чакта ярдәм иткән дусларың булса янында. Гомерләр бит бары бер мизгел, кадерләрен кирәк белергә. Якыннарың янашыңда булу, үзе бәхет бит ул дөньяда.